Әбиялил районының Бораңгыл авылын хәзер Башкортстанның киез басу үзәге дип әйтеп була. Халык кәсептәренең борынгы төре киез басу менән кызыккан галимдар, халык иҗады белгечләре, яшь рәссамдар бөтә Башкортстандан йыелды. Хатта Екатеринбург каласыннан килде. Оша республика семинарында катнашучыларга Бораңгыл авыл халкы исеменнән кайнар Войлок ведь это не просто ремесло. Войлок это, если хотите, послание из такой глубины, от которой просто дух захватывает. Погода уже второй год нас встречает тоже солнцем, теплом. Семинар уже становится региональным. И я думаю, что будущий семинар уже будет российским. И очень хорошо, что войлок из бытового явления уже становится художественным. Желаю больших успехов всем семинаристам, всем тем, кто принимает участие здесь. И очень большое спасибо, хочется сказать, детям, которые нас встречают. Хочется сказать очень большое спасибо всем жителям, руководству района, села. Серьезно подготовились ко встрече с вами, дорогие участники семинара. Большую помощь, поддержку оказал подготовке этого семинара, как мероприятию республиканского уровня, глава администрации нашего района Павлюкович Владимир Петрович. Быелгы очрашу 4-нче йыйын. Халык телендә киез семинары дип йөртелгән был сара башкорт халык көн күрешендә зур урын тоткан мәңгелек кәсеп киез басу менән якындан таныштыра. Семинарга килгән 30-дан артык кешене Бораңгыл авыл мәдәният йортының Ләйсән фольклор ансамбле сәламләй. Кавырһындай ак киез гүя яшьтәргә ак юл теләй. Борыңгы ата-бабалар һөнәрен онытмаган һәм дәвам иткән ошо төбәк халкының фатихаһы булып каршылай. Кадерле достар, уң тарихын, юлаларын кадер иткән, уны тергелүгә зур игътибар биргән, Әбиялил ерендә 4 ел узган калган милли киез басуның Башкорт халкы борын-борындан эш һәм хугыш коралдары, йорт каралты, урын ер, мал туарына, ияр өпсен, кием халым һәм бидәүстәр менән үзен-үзе тәэмин итеп яшәгән. Тормыш көн күрештең төрле ягын алга алып барган осталары дөнья көтергә яйлы әйберләр уйлап тапкан һәм буындан буынга тапшырган. Башкортларның йорт яһазлары, кием халымы арасында киез зур урында алып торган. Нимә ул киез? Киез харык йөненнән эшләнә. Йорт эсендә түшәү, йылыту, каплау һәм кием тегү өчен әзерләнгән материал. Киез басу эше күмәк көч талап итә. Шуңа күрә уны берничә оста бергә йыелып, өмә менән басалар. Киезне басу тәртибе уга бизәк халык борынгы халыктарда ук булган. Киез был төбәк авылдарында һәр йортта тиерлек осраган урын ер каралтыһы. Әмма күргәзмәләргә куерлык киезләр иҗат итү яңа күренеш. Наряду с художественным словом, с художественной самодеятельностью, это восстановление
народных промыслов, чем жили башкиры, да и любой другой народ в своем далеком и недалеком прошлом. И восстановление, возрождение этих традиций – это весомый вклад в восстановление культуры, в сохранение этнических особенностей, в восстановление традиций народа. Оно носит и, может быть, в историческом плане исторический смысл, но мы вкладываем сюда еще больше в воспитательном плане, в воспитание подрастающего поколения. Но вы знаете, мы так радостно, в таком предвкушении, вот в предвкушении встречи с этой деревней, совершенно замечательной деревней, в предвкушении встречи с Войлоком, в предвкушении того, кто что придумает новое. Вы знаете, вот не состязание. Я бы не сказала, что это состязание. Меня радует, знаете, здесь что? Что люди смотрят работы друг друга и всегда удивляются. Они с восхищением удивляются тому, что делает его сосед. Атмосфера совершенно потрясающая человеческие. Здесь же люди абсолютно на разных языках говорят. Там на русском, татарском, на башкирском, на разном говорят языках. И при этом они говорят на одном языке, они говорят на языке творчества. А это самое ведь главное. И причем на языке творчества, которое живет вот на этой башкирской земле. Бүта авыл мен, бүта халык мен, культура, мәдәният хезмәткәрләре, шул вакытта укытучылар бергәләп әзерләнәбез. Ул берсен авыл халкының бердәмлеген күрсәтә. Улар ысынлап та байрамга әзерләнгән күк, шундай итеп матур әзерләнделәр, йорттарны әзерләнделәр. Мөмкинлекләре әд булһа, хәтта бесән вакыты булып, картуф алган вакыт булһа, үзләренең мөмкинлекләрен сыгып, бүта дөньяларны өйрәтелергә кирештеләр. Тимәк, кунак каршылаган вакытта кеше ихатаһын юнәтә бит инде. Киев басу эшендә хатын-кызга һәм балаларга көч төшкән. Көҙгө йөнде сүп-сардан таҙартып, ентекләп тетеп, төҫөнә һәм сифатына ҡарап айырыу уларҙың эше булған. Киев баҫыу махсус шарттар талап итә. Юғары температура һаҡланған ышыҡ бүлмә, һарыҡ йөнөн йәйер өсөн иркен ҡалҡыу урын, йөндө түшәр өсөн туҡыма, йәйелгән йөндө урар өсөн таяҡтар, сайырлы йөнгә бысранмаҫ өсөн махсус эш кейеме, ҡайнап торған һыуҙы һибер өсөн сүмес һиптергестәр, таяҡҡа уралған йөндө бәйләр өсөн бау һәм башҡа бик күп кәрәк-яраҡ әҙерләнә. Был шарттар теүәл күҙәтелә. Һәр хәрәкәт еренә еткерелеп, ваҡытында башҡарыла. Тире формаһында ҡалды был кейетте. Шул борон-борондан башҡорт халҡы шул кейет менән, тире белән, шуның һымаҡ нәйләр менән шөғөлләнгәндәр бит инде. Менә ҡул эше белән бит инде. Шуңа менә шул боронғо замандың нәйен күрһәткем килә инде. Менә борон ырыуҙар булған бит инде. Тамъян, Ҡатай ырыуҙары. Менә мин үҙем Тамъян ырыуынанмын. Шул Тамъян ырыуының тамғаһын эшләп матаҡсыз булам. 450 йылдыҡ ҡараланғас, шул был инде беҙҙең буласаҡ күргәҙмә. Шуңа шулай тип тема шулай алдым инде. Ырыу тамға тип. Мне, конечно, понравилось то, что она не поленилась, покопала свои истории и вот это вот нашла тамгу, который ихнего рода, этот именно вот нагайцев. Тамьянцев, катайцев. Это и то, что она не просто взяла и сделала вот это, выложила, а то, что в какой-то необычной форме и применила какие-то пускарные орнаменты, чтобы вот это вот все выразить. Беренче тапкыр эшләйбез был эштә. Былай өйдә киев менән булышканыгыз бармы? Йөргәндәрдә бармы киевдә? Киев менән булышкандар әле ишетелмәй, менә бер былтыр Исламбай авылында Киев басу юлаһы үткәргәйнек. Шунда бер беренче тапкыр мен карап тордым инде, инәйләр ысын рәвештә бергә Киев басып күрһәттеләр.
Кейбір басында ол меңе яңа асылыр. Немеге дегенде ол өзіне көрай бір елілік, біздің бұрынғы ұнытылып барған кәсіп іш бетінде. Шоға мен аны өзіміздің Қаттас районында асып, ижат яғынан нетіп бергенде. Күтәріп бергенде. Күтәріп бергенде, байетіп бергенде. Демек, балаларға үйретілік орны бар. Ошто балалар біздің бұрынғы йогаларыбызды ұнытпағандар, ихте тұтқандар. Бұл ескізде мен келгесте эшлеп сағардым да, біз кел баласаққа қайтабыз. Олағай аста, шоға мен мұнда сабой баланы алтта отырып, қуанып, сауып кетіп барған деген көрәтіге тырыштым. Шоға еще оны ат сабой менен бұрынғы юртаның нехінде, терменің нехінде, фонында іштерге болдым менде. Әлі мәхед риза Әлі мен профессионал художник болмағасы біріні білі айтамайым. Әрәмел ағайға ярдам етішіп кені өреймінде. Бірісі іші білбеді әліге. Біз мұнда өренсікке өренірге келдігінде. Өренірге келдік, шынан өзіміздің районға қайтып, немелер өйлеп аңлатып, ошаяқ Бұранғыл ауылында өткен семинар менен ортақлашырға енді ойыбы. Біріншіден зор рахмет етегілі бұл семинарды ұйыштырушыларға. Башқұрт кейден популяр болғын үшін башқарған кішілерге зор рахмет тілеймін. Екіншіден бұл кейді ішімге таныш. Мен институтта оқығанда, мен дипломым кейдені. Идексім Масалимов Тарғат Хасановичіне. Мен аны сұратып, мұнда аныңа желешіп, сұрашуыма бек қуанам еді. Өзім әлекке бірге оқыған достарымды сұраттым, шуңа қуанам. Шындай матур яқтарда болып, ижатқа ғашық кішілерді сұратуыма қуанам. Мен көбірәге болды менің енді ағастан ғырлап ішлеу енді Резба Падерба мұнан шұғыландым көбірәге. Televizyon şortlar var değil mi? Kiyide ne kadar işler var? Kiyide giden defisler var. Ama ne istedik kiyide yana tutulmaz. Kiyide. Киит ысында да менә ул институттар ул рус әйткән анагенным уровне микән ул күңелендә именно бардыр ул безнең халыкта инде. Менә мен монда күргән мәле булдым. Бик көчле эшләр, бик көчле. Киидең мөмкинлеген, бүтән мөмкинлеген файдаланып эшләгән эшләр бар. Шуны каранам. Үзем асаһым килә инде ул элек бит ул аны кулланганда терме өсен анда дигән аны хәзерге заманса матур итеп ханыл сәнгатьтән бүтән кануннарына таянып эшләүләре ул әлбәттә куандыра инде. Менә киедең мөмкинлекләр сикһиде ул. Халык арасында таралган киедләрнең бирелеше башлыса орнаменттардан тора. Улардан хис һәм йылылык бөркелгәндәй. Иң борынгы ябай ысул бидәкте батырып яһау, аппликациялау һәм ситтәреннән сигеп сыгау. Эскә батырып бидәгәндә магышлау яки каю бер яклап кына эшләнгән. Киезде бидәкләү алымдары бүген нык төрләндерелгән. Приходят очень пожилые женщины. И вы знаете, они не ревностно так, не косым глазом глядят. В них столько вот какой-то доброты и радости от того, что вдруг войлок ожил. Они вспоминают, как было раньше когда-то, как вот это сейчас происходит. И вы знаете, я смотрю, идет не зависть, а идет вот какое-то чувство удовлетворения от того, что они вот дали жизнь вот такому явлению, как художественный войлок. И причем они сами удивлены тому, какой камень они как бы сдвинули. Тула басалар битинде уның мына сыйлга үйтеп һәм төрле эштә файдаланырга. Сегмент тигергә мына хәзерге нимә дип аталган әле. Мына кием витровкалар тигеп киергә мөмкин, җиңел дә, йылыла. Һәр төрле нидән эшләпә тигергә мөмкин битинде. Бастык безнең заманда киез иң кадерле қаралды болды, бастық, түрлі бидеулер алдық, қыдылға алып барып, мынау билден
болғанса төшіп, еуіп, сайқап, елең. Еліп киптірәң де тіге нық болғын өсін кипкәс тағы әдірі кәу нейшілеп еберіп қатырағын. Мына ол кейд бигеректе матур болағын одаққа садай. Бұрын елік бедің замандайында қыздарын одақтырға болға. Мына үйінілеп, парғы үйінінен бала ішлеп, шуны ішлеп, қыздардың одату әйбері бүлеге, ата сенен бүлеге мына шулай була тұрғайны. Бирне, әйе, мына шулай. Ощущается интерес со стороны, интерес публики, что говорится, народа, вот, к изделиям из войлока. И даже вот самые такие вот, как бы сказать, мелочевка бытовая, она приятная, полезная для здоровья. Вот. И это вполне в наших силах мы можем делать. Здесь хотя бы даже эти простые тапочки войлочные. Сколько удовольствия, сколько тепла вот от них. Или там у нас в районе, кстати, занимаются также изготовлением, есть люди, которые занимаются изготовлением войлочных, настоящих войлочных белых юрт. Думаю, что белых ак-хирмәт дигәндер шул. Кейезде башта сак кына басып алгас, еңелсә йомарланган икенче төстәге йөн кисәктәрен түшәлгән йөн катламы өстенә бер тәртип менән тигез итеп халып сыгалар. Кейезгә бизәк халыр өчен түшәлгән тәүге йөн катламын тукыма менән каплап, кырылай гына бераз басып алалар. Шуннан еңелсә йомарланган икенче төстәге йөн кисәктәрен түшәлгән йөн катламы өстенә билдәле бер тәртип менән тигез итеп халып сыгалар. Шуннан инде улар тамам иңгәнсе, баткансы, тәүге катлам менән кушылгансы тыгызлап басалар. Көйе төшмәһә күп хаклана инде. Көйе генә төшерергә ярамый. Ол бауындан китергә может. Кие төшмәгән өчен халыкның бер ни булганмы суллары? Имәнләр эшләткәнме? Кие эшләр. Көйе төшмәһен өчен уныга шул берәй хәзерге вакытта бит инде теге төрдө дарулар, нәйләр бар. Мына элек мына тәмәккеме, шул махоркамы, шуны һәммәк нәмәне халалар. Теге әгәр дә көйе төшә, мына кояшка, кызыл кояшка элеп куялар. Нишей хаклаганнар. Әйе. Ана гел кулысында булса кие. Кулысында булса төшмәй. Әгәр дә халып куйһаң, төшә инде уга. Нимәгә булса? Әйе. Караңгылы ятка бер. Уны шуның өчен тотыныр керек. Башкортстанның көньяк-көнчыгыш төбәгендә, аеруча Миякә, Гафури, Хайбулла, Әбиялил районында киез басу һөнәре хакланган. Олы һарык яки тәкә йөнен куллану, яшь бәрәс я кәзә дебетен кушу күп үзенчәлектәр белән онытылмаган. Тирмә тышлау өчен киез ниндәйрәк булырга тиеш? Аяк киеме тегү өчен яки яшь балага юргәк тенисигәрәк басырга икәнен дә белә осталар. Еш кына хужабикәнең исеме, ел һаны күрһәтелә. Кайбер киездә мөселман дине символы булган ярым ай яки йондызлар, ыру тамгалары хүрәтләнә. Аппликациялы һәм сигүдәрдә төп мотивтар өсмөеш, дүртмөеш, киртләсле буй һыдыктар, дүрткелле сылбырдар, кәкерсәктәр, тәкә мөгезенә охшаш кускар бидәктәр. Я постоянно узнаю что-то новое. Это со всеми, когда общаешься, и люди тоже занимаются войлоком, они что-то новое придумывают, какие-то приемы исполнения. Я тоже им свою показываю. То есть обмениваемся опытом каждый год. За год ты все-таки что-то наработаем. И вот это вот, поэтому, несмотря на то, что здесь я 4-й раз, у меня всегда что-то новое для себя открываю в творчестве.
Кейездән бик ныклы киемдәр эшләнә. Баш киемдәре, сарык яки ката кебек аяк киеме. Ат өстендә йөргәндә халкын кар яңгырдан хакларлык күләпәрә, ягъни плащ-палатка. Ук я кылыс үтмәслек күкрәксән калкандар әзерләнгән. Атты һуыктан һәм эяр ышкуынан хаклай торган киев сергеттыш дип йөртелгән. Ул эяр астына һалынган. Ир-егеттең ыру тамгаһы һалып бидәлгән. Һыбайлының кайһы як кешеһе икәнен сергеһенә карап белгәннәр. Сама работа с шерстью меня лично привлекает как вечный материал, так сказать, древний материал, пришедший к нам из тысячелетий, так сказать, со своими традициями, со своим... Это вообще как высокое, наверное, народное искусство. И мне ближе как-то я тяготею каким-то вечным темам. Затрагивается в данном случае в моей работе тема религии, тема христианства, соединения христианства, ислама, тоже какие-то вечные темы. Это очень благодатный такой материал. В принципе, если ты работаешь, в принципе, и он тоже отдает, так сказать, обратная связь какая-то есть. То есть вот эту всю теплоту, любовь, что вкладываешь в этот материал, сработав вместе с ним. Biz bu işte özümüzün neydi, Dom kulturala ssenariy rəvişində folklorni ansamblda işləp öyrəngenlik. Просто türlü neylərin күрһәттегәндә, шундай эшләгән эшләр, әйе, сәхнәләштер дигәндә. Монда килгәс, ысынлап та ошондай эш эшләнә икән. Менә үзебез күреп, ышандык, инандык инде хәзер. Менә минең тәүге эшем эшләнеп сыгалманы. Әйе, тәүге эш рәвеше эшлиләр, икенчесе булар Аллаһка. Будем обязательно кружок уйыштырырга. И 2007 елда Һавантойда бұл ремеслоны күрһәтеп, беренче урында алырга. Теләгем минем шул. Килгәнме үкенмәйм. Семинарга килеп, шакланганнары өчен ошондай тәҗрибә алганнары өчен без шатбыз. Һәм артыгында бер шулай уңышлы дигән теләктәбез инде. Bu kan kızlarının bılgıtlarda sağıştırıp olmayın da. Халық ұсталары білән семинаристлар келгенде бір-бірсінен үйренелер. Бұна бұл халық ұсталары бетінде бір генә технологиясын ғана үйретмейлер бетінде шекшілерге келген. Олардың әрбір еткен сөзі тәжірибе, әрбір еткен сөзі тарих бетінде ол. Бұна шушы көңіл ішінен шыққан сөздер бетінде. Бұна бір генә сөз айтса, ондан соң бұна шушы тыңдап тұрған ешкене қызлар, малайларды бәйтеп енді yüzleri өзгәріп кете, эшләре дә икенче төрлерәк юнәлеш ала буна шулай. Безнең бу ниләр инде, менә яраткан безнең шушы осталарыбыз безгә карап инде әдрәк кенә теге хулиган итеп балалары бит инде менә шушында теге үзләренең электән белгән бизәкләренә шушы ниндидер яңа бизәрешләр кертәләр. Молодежь говорит в тему. Вот то, что сейчас происходит с Войлоком, оно как раз оказалось в тему.
оно как раз очень четко в молодежи как бы разбудило его этническую память и вместе с тем оказалось удивительно современным. Войлок ведь очень современный материал, потрясающе современный. Просто как-то так сложилось в течение многих лет, мы стеснялись своего этноискусства, что ли. Как-то так получалось. Мы пытались осваивать то, чего еще у нас не было освоено. Вот вы знаете, что приятно? Что русские перестали стесняться быть русскими, да? Башкиры перестали стесняться быть башкирами, татары татарами. Все почувствовали собственные корни и успокоились. И успокоились, вот ажиотаж как бы вот этот прошел, ажиотаж собственного познания. И начался какой-то другой процесс, какой-то очень значимый, очень благородный, очень глубинный. Люди стали себя изучать собственное искусство, собственные корни изучать. И вот услышали отклик в собственном подсознании, что ли. И получилось так, что и получилось от этого какое-то очень органичное, очень какое-то естественное вот это творчество. С Войлоком я имею в виду. Вот от того оно, наверное, радостное такое. Табигый экологик тода материалдан эшләнгән киев кешене дawалау көсенә лә ия. Әбьәлил ягының күренекле табибы Ишмырза Хәйернур улы Һидиятов киевнең искиткеч дawалау кыйммәтләрен бөтә ил белһен һәм кулланһын өчен тырышты. Йөрәк, тире авыруларын, тын юлдары һәм буын сирдәрен киев ярдәмендә еңгәндәр. Башкорт юлга сыкһа, бер касан да киевен калдырмаган. Ергә түшәп ятһа, киевгә йылан яки төрле бөҗәк якын килмәгәнен белгән. Хатта ерткыз хайвандар да киевгә уранып утырган кешегә тимәй икән. Киев елдә, ямгырда үткәрмәй. Бернисә киевне катлап, хал гүп итеп, елга ашала сыгып була. Бұл енді елға қорқмайым, һәм шул вакытта біз бұл енді тәрәнрәк итеп мәгънәләп үткәрәбез. Бұл хәзер укучыларга Мына беренче класс укучылары хатта килеп киез батырга өйрәнеп йөрүнеләр бит инде. Уларның киезләрен яңа кыранык. Шулай булгас, бына халкыбызның элекке йолагы дәрәнрәк хулыш ала дигән бу. Без әле был үрдәргә үрләрбез дигән шундай зур уйдар бар инде, пландар бар. Һәм киләсәктә тирмәләргә мәсәлән әзерләп, һәм шул вакытта хатта коммерция мөмкин шөгыльләнергә мөмкин мәдәният хезмәткәрләренә шуга безгә куркыныч түгел, киресенчә был хатта безгә дәрт өстәй, дарман өстәй, киләсәктә тагыла яхшырак итеп үткәргә дигән пландар алабыз. Белые юрты традиционно считаются парадными, нарядными юртами, торжественными. Белые юрты были только у богатых людей. Так вот, эти белые юрты, для того, чтобы их кататься, требовалось, конечно, какие-то ухищрения, это было непросто. Вот. У нас эти белые юрты попытались сделать в заготовительной конторе под руководством Рахматуллина Наильзакевича. Опыт этот удался. Эта юрта отправилась в Татарстан на выставку. И получилась очень красивой, очень нарядной. Вот, соответствовала каким-то требуемым стандартам. Она очень там понравилась. Ну, наверное, эта работа будет продолжена, потому что заказчики есть. Вот, а раз есть заказчики, значит, будем исполнять. На следующий год, значит, хотелось бы разнообразить. Во-первых, сделать лабораторию Войлока. Для этого уже есть материальная база, вот, которой прежде практически не было. А сейчас есть материальная база. Даст Бог, будет первый в республике музей Войлока. Это тоже большое дело. Будет постоянно действующая вот эта вот база Войлока, которая поможет сельчанам, во-первых. Не просто не забыть это ремесло, не забыть его все равно не забудут, а как бы в нем прогрессировать творчески. Кроме того, мне очень приятно, что местная школа подключилась, что дети занялись Войлоком. Раз дети занялись Войлоком, значит, они занялись очень серьезной вещью. Это значит и орнаменты национальные, это значит, они посмотрят и бабушкины сундуки, и потеребят своих бабушек, и как бы будут способствовать тому, чтобы старшее поколение вспоминало и помогало им. А это, в общем-то, это наши корни. Киевнең тагы бер куллану урыны тирмәнең ян яктарын һәм өстен ябу, тирмәнең һәм агач өйнең исен җыештыру.
Уны тирмә идәненә түшәгәндәр, 2 урындыкка йәйгәндәр. Ак киездән корылган тирмә бик күркәм һәм якты.